Алдагы кытлау хаты Иске Кулаткадан Мәскәү шәһәренә сәлам булып оша. Үзенең якын дустын, Галия Рәшитовна Султанованы ихластан Зеленкова Әлфия Рөстәмовна гаиләсе белән, туган көне белән кытлап, йөрәк төрләреннән чыккан җылы теләкләрен җиткерә. Галиям белән без икәү бер авылда, бер урамда туып үскән балачак дуслары. Башлап балалар бакчасы, аннары мәктәптә бер сыйныфта укыдык. Аннары бергәләшеп шәһәргә дә күчеп киттек. Бер сүз белән әйткәндә, тормыш безне аның белән бик нык бәйләгән. Дөрес, хәзер барыбызның үз тормышы, үз мәшәкате. Авылга да кайтырга икебезнең дә әнисе юк. Шуңа күрә без бер-беребез өчен гомеребезнең иң якты истәлекләренең өлеше булып яшибез. Якын дустымнан да артык ул, сеңелем сыман кадерле кешем. Безнең хәтта туган көннәребез дә бер көндә. Бер-беребезне шуңа да без бик яхшы аңлыйбыз күрәсең. Дустым, дускаем минеке, синең бәйрәмең җитте. Сизелмичә тагын бер ел гомеребезнеке үтте. Балачактан икебезгә каршыладык бер бәйрәм. Сиңа китерәм теләкләр, зуп-зур итеп бер бәйләм. Иң олы теләкләрнең ул, берсе олы исәнлек, гомерләрнең буйларына бәхтең булсын җитәрлек. Арабызда күп чакрымнар, аны санап тормыйбыз. Гомердә без чит ятлар, синең белән булмыйбыз. Галия Рәшитовна, дустыгыз Әлфия Рөстәмовна Зеленкова юллаган теләкләрне дәвам итеп, тапшыруда дуслар хакында матур җыр яңгырый. Бәйрәмегез котлы булсын. Тормыш юлысын сикәлтәле, үзең генә барып кыйыныла. Дуслар белән бергә барсаң исә, озын юллар кыска тоела. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атып җырлар җырлыймы, шушы матур моңлы көйләргә. Кайга килгән чакта, уртаклашкан чакта шатлыкны